Әгъузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Әлхәмдүлиллаһи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Әлхәмдүлиллаһ, бүген 6 август көнне хаҗилар өчен имтихан узды. Думырта хаҗга язылган хаҗилар инде ел буе укыган дәресләрен бүгенге көндә инде сыналып имтихан тапшырдылар, әлхәмдүлиллаһ. Хаҗилар, әлхәмдүлилләһ, быел инде тагын да күбрәк, быел дәресләргә дә, әлхәмдүлилләһ, күбрәк йөрделәр. Һәм киләсе елларга да, иншалла, көтәбез шулай ук инде хаҗ дәресләренә. Һәм имтихан әле кем бирмәгән булса, әле кем белмәгән булса, шулай ук соңга калмады, иншалла, имтиханны бирә ала. Безләргә эндәшеп, иншалла. Һәм имтихан алган кешеләр инде шаһәдәтнамә алдылар, әлхәмдүлилләһ, шушы имтиханны биргән дигән шаһәдәтнамә алдылар, мөхтәсибәт исемендәге. Безнең хаҗ дәресләре бүгенге көн белән тәмамлана, иншалла. Чөнки ундүрте көнне инде хаҗилар китәләр. Ягъни унөче көнне үк инде моннан Чаллыдан кузгалалар, дүртенче, ундүрте көнне Мәскәүдән Дубай Дубайга иншалла очачаклар. Шуңа да күрә бүген инде хаҗ дәресләренең ахыргы көне булды. Иншалла киләсе хаҗ дәресләре хаҗдан соң иншалла башлана. Яңа укучыларыбызны инде көтеп калабыз.